10 апрельдә мусульманнар Ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Ул көнне Казанда Кабат Рамазан фестивале уза. Аны елдагыча Вахитов һәм Идел буе районнары мөхтәсибәте уздыра. Узган ел бәйрәм Иске Татар бистәсендә гөрләсә, быел милли китапханә һәм Кремль яр буен сайлаганнар. Ул гаилә елына багышлана. Җыелган халык каршында кемнәргә никах укыячаклар. Бәйрәм программасы үзенчәлекләре белән Чулпан Касыймова танышып кайтты. Рамазан фестивале быел 7-нче тапкыр үткәрелә. Катнашучылар елдан-ел артады, оештыручылар. Быел фестивальне уздыру урыны итеп Кремль яр буе һәм милли китапханә сайланган. 10 меңнән артык кеше килер дип көтәләр. Иң беренче килгән 1000 кешегә өч почмаклар таратылачак. Быел бәйрәм гаилә елына багышлана. Ондагы тамашаларда кеше туганнан алып бәхетле картлыгына җиткәнчегә кадәр вакыт аралыгы сурәтләнәчәк. Көндезге сәгать 1дә милли китапханә каршында кунакларны аниматорлар һәм зур курчаклар каршы ала. Китаплар күргәзмәсе эшләячәк. Китапханәнең эчендә безнең кичкенә балалар өчен мастер-класслар, китап язучыларыннан китапларны уку, театральләштерү, английча спектакль, Кореев театрының спектакле күрсәтеләчәк, Алифба темасына бәйләнгән инде. Шулай ук ярмарка үтәчәк, сату булачак, китаплар сатуы һәм зурлар өчен лекторий, лекцияларга зурларны чакырабыз, блогерлар чыгыш ясаячаклар. Милли китапханә артында зур сәхнә оештырылачак. Монда артистлар театральләштерелгән тамаша тәкъдим итә. Шулай ук исем кушу йоласы күрсәтеләчәк, нәшид башкарыла. Бәйрәмдә чыгыш ясау өчен Салават Фәтхетдинов чакырылган. Фестивальнең төп үзенчәлеге бирегә җыелган халык каршында никах уку булачак. Безнең сәхнәдә чын парлар керәчәкләр, аларның туганнары җыелачак, шаһитлар булачак һәм мин инде имам буларак бөтен халык каршында аларга никах укыячакмын. Бу театр түгел, бу чын никах булачак. Аннарысын Загыз оешмасы аларны дәүләт каршында кавыштырачак. Кремль яры буйлап төрле мәйданчыклар урнаштырыла, осталар күргәзмәсе оештырыла, халык уеннары, спорт ярышлары уздырыла, яңа һөнәр үзләштергә, милли тәмтумнар белән сыйланырга мөмкин булачак. Кунаклар бер ай ураза тотканнан соң рәхәтләнеп ял итә алсын өчен барлык иминлек таләпләре үтәләчәк ди оештыручылар. Безнең 8 чоп посты булачак. Аннан соң МВД белән безнең 2 маш киңәшмә булды. Алар кушкан эшләрне барысында эшләдек. МВДдан күчәйтелгән наряд җибәреләчәк. Рамазан фест төрле милләт вәкилләрен берләштерүче фестиваль. Күптән күрешмәгән кардәшләр өчен очрашу һәм гаилә белән ял итү урынында. Бәйрәм дәвамында төрле бүләкләрдә уйнатылачак. Шуларның берсе хәләл кафеларга 2 кешелек сертификатлар. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.